Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hürmetli din kardeşler, sizden itibarga Yerdem Milli İslam Xayriya Fondu'nun iyul ayına hazırlangan maxsus video jurnalını taqdim etamiz. Sizden bilen men Rimma Gatina. Yerdem Fondu'nda iyul ayında köngüllü ham kızıklı vakigalar köp buldu. Şularının bir neçesi turunda aldığı minutlarda. Qozondan Yerdem Meşti işik alında şaulap girlep, balalar beyremi uzdu. Meyrem Yerdem Meşti hem Yerdem Milli İslam Xayriya Fondu qaramağındağı tırnaqlandırı üzəgi açılığa 4 yıl tuluğa bağışlanğan idi. O türlü din, millet vekillerin bir maydançıqqa jidi. Yerdem Meşti tantanalı açılış günlerin yıl sayın balalarına siyindirip, alalar için meyrem iştirip bilgilep öte. Siyikli Peygamberimiz de balalarının köngülün koruga, alarını siyindirüge zor iktibar bergen. Maksat ılda bolsa balalarımızны келешек буындарыбызга социаль як эшләрен күрсәтү һәм инде әлхәмдүлилләh Ярдәм мәчетенең эшчәнлеге белән аларны таныштыру һәм инде киләчәктә безнең буынларыбыз, яшь буынларыбыз шулай инде менә бу социаль эшләр белән кызыксынып, шөгыльләнеп, иншалла, мохтаҗ булган кешеләргә ярдәм итү. Ярдәмдә узган балалар бәйрәмендә һәр бала үзенең күңеленә якын булган шөгыльне таба алды дип уйлыйм. Бәйрәмне күренекле тамада Гамил Нур алып барды. Шын мәгънәсендә гаилә, дуслык бәйрәме булды ул. Ярдәмнең балалар өчен ел сайын уза торган бәйрәме танышлар һәм дин кардәшләрнең очрашу, хәл-әхвал белешү урынына әйләнде. Балалар сабантуе вакытында мәчетнең имам хатибы Илдар хәзрәт Баязитов исә Рамазанда ифтарлар оештырырга ярдәм иткән балаларны бүләкләре белән шатландырды, рәхмәт белдерде. Сабантуй гөрләгән арада без бәйрәмгә килгән дин кардәшләребез, әтиәниләр белән дә әңгәмә кырып алдык. Bugün Yerdem Meşidi җитәкчелеге оештырган балалар өчен оештырган бу матур бәйрәмгә килү бәхетенә ирештек. Аллага шөкер, шулкадәр зур эшләр башкара Ярдәм Meşidi. Бу күрмәүчеләргә реабилитациядә, ятимнәрне үз канаты астына җыюда, muhtaç kişilərə yardım etüdə bütün İslamda qaralğan. Allah'ın rəhməti yağsın. Bunda şuralar kübrək bulsun idi. Balalarının, etiyenlərinin yüzlərində yılmayı koru özü bir bəxət. Ata-analar yardımdagi bəyramның müsəlmanlarını birləştirүүдəgi kişini bilgilәп үтте. Менә хәзер бик күп социаль институтларда күп балалар утырайымы, менә мөселман балалары. Хәзер бик dünya bit bulay da усложняется дип әйтик. То кризис, то тегесе монсы. Менә шундый вакытта мөселман балаларын бергә җыю бик файдалы эш. Менә ешрак булса иде шундый мероприятиялар, ешрак бер-берсен мөселманнар аралашсалар иде бер-берсе белән. Менә шундый ниләр күбрәк булса әйбәтрәк булыр иде дип уйлыйм. Шундый зур масштабта узган бәйрәмгә килүчеләр белән аралашканда мин үзем өчен тагын бер хакыйкатьне ачтым. Ярдәмдәге сабантуй физик мөмкинлекләре чикләнгән балаларга дөньяга чыгырга һәм бер-берсе белән аралашырга мөмкинлек бирде. Апрель җәмгыяте чакыру белән бәйрәмгә килгән Эльза ханым Мингалиева бәйрәмгә физик мөмкинлекләре чикле балаларны чакырганнарына бик канәгать. Бу балалар бит өйдә бикләнеп утыралар. Монда исә алар башка балалар белән аралашалар. Биредә аларга бик кызык. Ярдәм мәчете бу бәйрәмнәрне оештырып, безнең кебек әтиәниләргә һәм балаларыбызга ярдәм итә. Бер кемгә дә җиңел түгел. Кемдер инвалид бала тәрбияли, кемнеңдер әнисе инвалид. Ә бәйрәмнәр аларны урамга тартып чыгара. Менә кызым анагы минем инвалид. Аларны монда җибәргәннәр бүген бәйрәм итәргә. Кызым зыбан китте. Без зоргы урамында торабыз җирактамыннан. Менә әни өйдә ятканчы әти белән килегез дип безне чакырды. Таксига чакырдык та менә монда килдек. Бик матур, шул кадәр ошый. Бу мәчетне беренче мәртәбә күрәбез. Шуның кадәрле рәдем бөтен ягында да шундый урамларда да матур итеп оештырылган бик күңелле. Ярдәм мәчете белән хезмәттәшлек итүче сурды тәрҗемәче Рәйсә Сабирҗанова исә бәйрәмгә ишетмәүче һәм сөйләшмәүче әтиәниләрне һәм аларның балаларын чакырган. Бу әтиәниләрнең шатлыгы, бәйрәмнәрне бик шатуы, кәеф күтәренкелеге йөзләренә чыккан иде. Казаннан журналист Мөршидә Фатыйхова ярдәмдә узган сабантуйны балалар өчен генә түгел, зурлар өчен дә зур бәйрәм булды дип саный. Бик кирәкле бәйрәм, чөнки балалар монда рәхәтләнеп ял итә, саф һава, менә һава торшыда бит инде гел яңгырлар иде. Бүген шундый иншалла бик матур көн булды.
Миңа калса, әлеге уеннар, әлеге аралашу ул балаларда максат куеп эшләргә, менә шундый баскычларны үтәргә өйрәтә. Чөнки һәрбер бала ниндидер уенда катнашып җиңә, җиңдем аның күңеле булып китә. Аннан инде монда бик яхшы оештырылган һәрбер бәйрәм үзенә күрә бер ниндидер дәрес бирә дигәндәй мастер-класслар оештырылган. Мәсәлән, анда чәчәкләр ясарга була, шарлардан төрле фигуралар ясарга була. Әле хәтта Сабан туйдагы шикелле күкәй белән кабып та йөгерделәр кашыкка куеп. Миңа ошады, балаларга ошагандыр дип уйлыйм. Монда бик ошады, монда кызык булды. Миңа шардан чәчәк ясадылар һәм биткә ясадылар. Ярдәм мәчете һәм Милли Ислам Хәйрия фонды балалар Сабантуен оештыруда катнашкан оешмаларга һәм изге күңелле бәндәләргә Аллаһның рәхмәте яусын дип тели. Аллаһ Тәгалә безнең изге эшләребездән разый булсын. Быел Балтач районы Бөрбаш авылында мөхтәрәм Җәлил Хәзрәт Фазлыев 10-нчы тапкыр балалар өчен мөселман Сабантуй оештырды. Мин аннан бик куанып кайттым. Беренчедән намазның, дуганың ни икәнлеген яшьтән белеп үсә торган балалар, өммәтебезнең киләчәге өчен шатлансам. Икенчедән тәүфиклы, иманлы балаларны тәрбияләүче әти-әниләр өчен куандым. Тәрбияле, игелекле бала җан рәхәте бит ул. Ә мондый балалар белән ул көнне бөтен Сабантуй мәйданы тулган иде. Bismillahirrahmanirrahim. Бөрбаш Сабантуе мине бөтен барлыгы белән бетереп алды. Ул балаларына йөгерә-йөгерә дуга, Кораннан сүрәләр укырга, мөнәҗәтләр әйтергә күпләп чыгулары. Илә намазы җиткәч, өлкәннәр белән басып, намаз укуы күңелләремне кузгатты. Кызлар ак яулыклардан, малайлар түбәтәйләрдән күздә алырлык түгел. Мөнәҗәт әйтүчеләрдән беренче булып җыру сузган Эрфия ак күлмәктән яшь кыз бала минем игътибарымны җәлеп итте. Biz әзерләргә идек теге елны инде, конечно, бу мөнәҗәтне, әниемнең иске язган үзенең мөнәҗәте иде. Шуны инде нитергә решетергә, укып барырга инде. Попробовали мәчеттә беренче раз. Беренче урын алдык, яхшы әттек. Мөселман балалар Сабантуе буларак оештырылып килсә дә, Бөрбаш Сабантуе чын мәгънәсендә күркәм гаилә бәйрәме. Өлкәннәр дә, балалар да бу бәйрәмне зарыгып көтеп торалар, әзерләнәләр. Сабантуй көне бөтен гаиләләре белән мәйданга чыгалар, уеннарда катнашалар. Әти-әниләре, әби-бабайлары бу балаларга үз үрнәгендә ислам диненә юл күрсәтеп кенә калмаган. Аны куәтләү өчен шушы Сабантуйга да алып килгән. Бу Балтач илендә уза торган мөселман балалар Сабантуе иң моторларын берсе. Ак яулыклы әбиләр, түбәтәйле бабайлар һәм синеп килгән бәйрәмгә килгән балаларның күп булуы белән аерып тора. Аның бөтен үзенчәлеге шунда. Балалар өчен дә оештырылган ислам дине йолаларын саклап үткәрелгән бәйрәмебез. Инде Сабантуйга беренче генә килгән ел туар инде, шушы оныкларымны, кызларымны, оныкларымны алып киләм. Алар да шушы елларны күреп үссеннәр дип, өйрәтү йөзеннән уеннарда катнашып, җырлап, көрәшеп йөриләр. İman aytib müslüman buldum. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Елдан-ел балалар мөселман Сабантуена килүчеләр саны арта. Җыен хәзер инде республика күләм дәрәҗәгә җитте. Алай гына түгел, Сабантуена Татарстан районнарының гына түгел, әйләнә тирәдән Россиянең башка өлкә республикаларыннан хәтле киләләр. Şimdi şampiyon kazanan ciddi oladı. Быел Балтач төбәге Башкортстан, Мари-Эл, Чувашия республикалары, Киров, Оренбург һәм Ульяновск өлкәләрендә яшәүче дин кардәшләребезне, Кытай татарларын кунак итте. Хәзер мөселман балалар Сабантуена 5-6 меңләп дин кардәшебез җыела. Бу бәйрәмгә үз фатихасын биргән. Аның оештыруның иң башында торган Татарстан баш казые Җәлил Хәзрәт Фазлыев сүзләренчә, башлап җибәргәндә мондый күләмгә җитәр дип күз алдына да китермәгәннәр. Biz bundan 10 yıl illik bu Sabantuyunu tutunganda birinçiden Sabantuylarını şuşlay xamirsiz, haramsız ütkərib bula degen eybirini күрсәтик.
Çünkü bir vakit Sabantıylar uğrasağa kilip görür. Anarşı biz kürsatip kişilerini terbiyelik deyip tutunganıyık. Allah'a şükür bu mesele üteldi deyip bilemiz. Mine hazır urasada Sabantıyda ötkermiler. Ondan kubur ayınlarda indi Sabantıylarımız orakısız ütebitinde Allah'a şükür. İkincisinde Müslüman yaşlarımız güzel aşıraşıp, birisi görüşüp, özellikle yigitler ve kızlar da tanışıp, birge biz özümüzden küp ikenini de görük degenik. Mine bu meselede Allah'a şükür kalitildi deyip anlamayındım. Mine Allah'a şükür şuşunday meseleler koyulgan idi. Mine bitinde şuşunda küp mü, ana Kur'an okuşular, küp mü namaz okuşular, birisi görerler, aşağılar, İranlar, hazır bitinde mine küp yerlerde şuşu aybir ütkerle. Bunda Kur'an okul kursları da öte şuna ümmetke anda köngül aşırığa gayet günlerine kadar Sabantıylar ütkerler bu bitinde mine Allah'a şükür ümmet için şuşundan da zor aybir yok. Узган ел Сабантыйга Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов килгән булган. Ул бу бәйрәмгә яңа импульс биргән. Biz prezidentga bek zor rahmetleyinde kaybiravlar Müslüman Sabantıyı bulmuyor. Sabantıyı Sabantıyı bula deyip şunda sözde etkenler. Mine prezident geldi balalar terbiyesi için bundan da milli anını üstürü için, milli terbiyeni üstürü için bundan da matur şara bulalmay. O bitinde doğan yerge de mehabet, doğan avulga da mehabet kirgen bunda. Ulan azur beya birdi, 4 zonada ötkerige deydi. Mine bir yıl indi Laksuvay'da, Tətiş'te, Oktanış'ta bizde öttü. Сабантуйны тамаша кылган арада бәйрәмне үз итеп килгән дин кардәшләребез белән дә Сабантуй турында гәпләшеп алдык. Bütün Müslüman balaların Tatarstan'da, bütün dünyadagi, bütün Rossiyadagi birleştirip ötkərilə turgan. Mine bizde şu an Reşit Respublikadan şu beyramda qararga dip bunaqqa qaytdık. Bik motor, bik mülayim beyram. Bik küp yaktan ayrılar, ol başka Sabantıylarında. Mine bunda bir her qaysısına qarasan da her qaysısının başında yolluq, tübetey. İştirek kişilerini, oynab yakan kişilerini görülmüşsün. Oraqı satışı, kibetler yok. Bigeybe. Tanış bilişlerini körüge edip geliriz. Özümüzün yolalarının geri kaçkanını korona edip geliriz. Biz indi hazır bu yaşka yetkeşmine, anıklarını hap geldik. Onların da yol itkeler. Hazıra özümüzün tradisiyelerge yakınlayalar deb aytayım mı? Anlay başlayar, göre başlayar. Ne şöyle edip geliriz. Bütün Müslümanlar bilen birge köngüllü yol itiyorsuy. Bütün Müslümanlar bir tisli, başlarında yavlıq, yigitlerde tüvetey. Özümüzün Müslüman halkının beyremi, zor beyrem. Şunun için kildik. Elhamdülillah mine özümüzün babalarımızı iska çürem. Çünkü Sabantoy bizge indi ol küptenden kirgen amel beyrem de bedirek gerek. İslam'da en güçlü vaktinde da bizim babalarımız şu beyremi taşlamaganlar. Çünkü bu beyrem her vakitte de imamların sözü bilen başlangan, duası bilen başlangan. Habinde şu Sabantoy beyremin birinde xamirsiz, haramsiz, edep bilen, ahlak bilen ütkere bulganlar. Şu an kurda mine biz de kirinle elhamdülillah mine şu asılımızga koytabız deb aytamiz. Özümüzün balalarımızga mine şu yolunu ko'rsatsaq, Sabantoylarını motor etip, şunday Kur'an bilen, yarışlar bilen balalarına özümüzün guruflarımızı, adetlerimizni ko'rsatsak, hayırlı mine şunday indi aytırga kerak. Yarışlarını ötkersek, şunday motor etip, hemen de elbette bizim balalarımız şu beyram bilen hislenip isashaklar inşallah haminde aytırga kerak şu mine bu çara mine bu çara endi hayır 13 yıl baradır ol İslam dinine bir zor bir güçlü davettir. Çünkü balalar mine bunda kireler anan qaysı bugün birinci tapqır tübeteyin kelgen birinci tapqır jawlığın yapkan elhamdülillah mine şunda namaz okula bunda türlüsü var balalarının hamide alar bir-birisinden görüp elbette şu dinimizge tartılırlar hem şu milli guruflarımızga tartılacak inşallah. Dırıstan'da biz bugünkü sekinde büyük ulu bayramda katnaşabız. Bu Müslüman balaları için Sabantoy diye belgelense de umum g'ilim üstünde ulu yarışların g'ilim aluda özlerin dertleri bilen bulgan yaşlarının yarışların körəbiz. Şuluk vakitte meydanda kireç yarışları bulsun, başka beygirler bulsun. Bunlar arası da Müslüman balaların aktif rövüşte terbiyelev için büyük ılı hizmet koyuyorlar bu çaralar bilen. Şulay yok biz Çuvaşistan Diniya Nazaratı üzümüzde de Çuvaşistan jirliginde bu yılgısı yılda 11.
шәкертләр бәйрәме август айында үткәреләчәк Алла кушса. Менә шушы без яшь буыныбызны, үзебезнең күркәм гадәтләребезне, йолаларыбызны һәм шушы матур күренеш белән менә балаларның ак түбәтәйдән, яшь сабыйларның яулыклы булулары, олы яшьтәгеләребезнең шундый капланган, иртелгән килеш үзебез халык арасында шуны күрсәтә белә торган булсак, Алла кушса, тагы да без үзебезнең тирә-юнебездә яшәүче халкыбызга дини дәгъват өлеше тәэсирлерәк булыр дигән өмет белән. Әлбәттә, Балташтагы кебек мөселман өммәте яшь буынны тәрбияләүдә аерата мөһим. Зур күләмле мондый чараларны оештырыр өчен җирле хакимиятнең сине аңлавы һәм ярдәм итүе кирәк. Балташ районы балаларга мәктәптә әхлак дәресләре укытуда, инде менә мөселман балалар өчен Сабантуй оештыруда да пионер булган төбәк. Bu çaranın ehemmiyeti yaş bunun terbiye iskitkiz zor. Hamıl, hele biz onlarımız yıllar ötkeş, 10-20-30 yıldan sonra maşuşunda katlaşkan kişkine balalar, indi üzleri balık bulgandan sonra, üzleri indi turmuşta huzurundan tapkandan sonra, onlar şu Sabantuyunu sağınıp söyleyecekler, hem indi üzlerinin bağların, unuklarından şuşu ruhta terbiyeleyecekler, hem indi bizden şuşu babalarımızdan kalgan zor miras Sabantuy. Bundan bulgan tapşırılıp devam edecek. Onun en mühim ürünü şol deyip sanayım. Bizge barımızga da şuşu bulgan matur başlangıçını tağı da küterge, komilleştirerek gerek. Hem indi bütün Respublika, Resey kuleminde, dünya kuleminde toratıra gerek deyip sanayım. Sözde bizden rayonumuzda bu günde yaşap ömür etip yatışı Zəlli Hazretinin ürülün bir zor deyip sanayım ben. Respublikamızın başkasıyı şu vakitte ol Burbaş Ağoğlu'nun imamı da şu vakitte indi rayonumuzda, Respublikamızda umumen Müslüman ilinde bir mertebeli hem ihtiramlı şahıs hem onun ürülü indi sözde birinci hatta şu özünün tuğan avlunda başlanıp gidip birinci rayonumuzda mescit saldırışı başlayıp verip rayonumuzda mümkünde 45. mescit sürüp gile rayon üzerinde 4. mescit sürüp gile hem meşhur ahlak terbiyesi indi bunda 20 yıllık başlangan mekteplerde başlanan ahlak terbiyesi dersleri devam eder yıldan yıl kengeye. Hem şulay bizden ayırım yaşlı bakşalar hem Ceygişir'de bizden Baltaş'ta Uzak Mescidinde şulay yok yaşlı bakşa lager işleyi. Hem şunday motor başlangıçlar tağda kengeye hem uşa bana. Birinci hatta Zəlli Hazretinin indi bu hizmeti betirelim. Hem indi sözde biz mümkün olgança bu işe yardım ederge, kütererge onu komilleştirerge tırışabız. Birge motor etip işlegenin neticesi özünün gelecekte jemişlerin verir degen çalışta kalan ben. Ярдәм мәчетендә гыйбрәтләнерлек, куанырлык вакыйгалар еш булып тора. Күптән түгел генә Ярдәм милли ислам хәйрия фонды тырышлыгы белән оешкан гаилә учагы балалар йортында тәрбияләнеп, инде канат ныгыткан 2 яшьрәкнең Фәрит белән Анастасияның никахлашуына Габдрахмановлар гаиләсе тилүгә шаһит булдык. 2014 елның көзендә ятимлек ачысын җизәрлек татыган, бик күп авырулар кичерү сәбәпле гаиләләргә уллыкка, кызлыкка алынмаган 10 бала Теләче районындагы Жери авылында ачылган гаилә учагы балалар йортына кабул ителә. Гаилә җылысына тиенә. Барсы да бер юлы әниле булалар. Дин исламыбыз хушканча рәхим шәфкатькә кырылган бик тә кирәкле һәм өлгереп җиткән социаль проектка хәерле сәгатьтә нигез салына. Ә шушы җаваплыкны иңнәренә алган Мәликә ханым Гыйлметдинова исә күп балалы әнигә әйләнә. Тиешле тәрбия булгач, бер кулдан карагач, балалар күзгә күренеп тернәкләнә, балыклыкка ирешә. Үсеп җиткәч, кыш балалары да канат ныгыткан ояларын калдырып, үзләренә оя коралар. Аш-су пешерүче һөнәрен алган 18 яшьлек Владимир кызы Настя белән 21 яшьлек Фәрит Фәрхат улы Мәликә әниләренең хәйр фатихасын алып, менә гаилә кырдылар. Укытучыларын, тәрбиячеләрен, туган-тумачаларын чакырып, никах туйларын гөрләттеләр. Әлбәттә, булар барсы да Ярдәм милли ислам хәйрия фонды ярдәме белән затлы итеп, җиренә җиткереп оештырылды. Яшьләр өчен мөгъҗизага тең никах туй мәҗлесе булды. Яшь парларга изге теләкләр җиткерелде. Барыбыз да ак юл, тизлек никах теләдек. Гаилә учагына кабул ителгән балалар башкалардан ким булмасын дип тырышкан. Тәүге карлыгачларын олы тормышка чыгарган.
баккан, тәрбияләгән әниләре Мәликә ханым Гыйлметдиновага да ихлас рәхмәтләр яуды. Хәерле сәгатьтә балакайлар. Физик мөмкинлекләре шикле дин кардәшләребезнең батырланып, рухын җыеп, сәяхәткә чыгып китүе, коляскада утырган килеш шикләрдән үтүе мине кызыксындырып килде. Апрель айында Ярдәм мәчетенә Малайзиядан дин кардәшләребез экскурсиягә килде. Анда коляскага утырган мөслимәләр дә бар иде. Моннан соң мине бу мәсьәлә тагын да ныграк кызыксындыра башлады. Ул арада безнең хезмәттәшебез, батыр йөрәкле Лилия Салахетдинова коляскалы килеш Санкт-Петербургны әйләнеп кайтты. Аның төньяк башкалага кызыклы сәяхәте турында әңгәмәбезне сезгә дә тәкъдим итәбез. Син шундый ерак сәфәргә чыгып китергән ничек батышлык итте? Санкт-Петербургка бару минем өчен теләк иде, бер теләк бар иде, шулай күреп кайту Санкт-Петербургны, Эрмитажларны. Һәм иң беренче теләкнең берсе булгандыр инде очкыч белән самолетта очып карау. Һәм бу теләк чынга ашты. Мин самолетта Питерга бардым, Мәскәүдә күчеп утырдык. Питердан кайтканда һәм инде Казанга кайтып җитү белән мин инде аңладым. Инде ул бәхет, чөнки мин апа белән бардым һәм бергәләп мин Питерда Эрмитажда булдым, Петербург паркында йөрдем. Шулай ук Фин елгасын күрдем, кушылдырган. Шулай ук Нева елга ярларында йөрү минем өчен зур бәхет булды. Миңа бик ошады һәм әле бу беренче сәяхәт, ләкин соңгысы булыр дип уйлыйм. Иншалла, киләчәктә дә шулай елга бер булса да җыйнып, акчаларны туплап чыгып китү мөмкинлеге туар дип өметләнәм. Лилия Нәснәйтнең очкышка утырып барып кайттым дип әйме? Инвалидлар өчен очкышка менгәндә очыш барышында белән уңайлыклар каралганмы? Әйе, самолетта очу җирдә йөргән җиңелрәк дигән фикер туды, чөнки самолетка безне махсус агентлар кертеп утырталар үзләре, анда урындык араларында йөргән махсус күчертеп утырта торган әйберләр бар инде, коляска кебек. Һәм алар минем коляскадан шунага күчереп утыртып, үзләре алып барып, үзләре утыртып куялар урындыкларга. Шулай ук чыкканда да шул хәл. Һәм самолетка мин уйлыйдым, беләсем килә иде, ничек вообще коляска белән менеп китәсең. Һәм анда махсус машина белән коляска керәсең дә ул машинага, арбага. Һәм алар сине күтәртә. Лифт кебек инде алып менә һәм махсус трап сузалар. Кирип китәргә бик уңайлы, шундый мен шаккаттым, алдан курыккан, ничек була икән бу хәл. Апага салон буенча күтәреп йөрергә туры килә микән дип. Ләкин билет алганда анда әйтәсең, син мөмкинлекләрең шикле икән, һәм сиңа бигәләр уңайлырак рәттәге урынны алгарак, яисә аркарак кайдан керергә уңайлы. Һәм нәкъ шул урынга утыртып куялар. Бик уңайлы. Санкт-Петербургта уңайлыкларга килгәндә, анда миңа нәрсә ошады, анда я пандуслар бар, я яхшы пандуслар, я югалар. Бездә кебек менә ясадык бит дигән рельсларнан мин анда мен күрмәдем. Әллә мин генә шундый җирләрендә йөрдем, әллә шулай туры килделәр, чыннан да шулай. Ләкин анда рельслар гына юк, анда нормальный пандуслар, диге үз эшен китерә торган. Үз эшенә яраклы пандуслар. Яисә ясамаганнарында мен юк, ләкин кешеләр бик ярдәмчел, күтәрәләр, төшәргә кирәк вакытта. Шуңа күрә мен сиңа бик ошады. Аллага шөкер, Казанда да менә берничә урында мөмкинлекләр бар. Яисә ташлама белән керәсең инвалидларга инде. Яисә бушлай керү мөмкинлеге дә тутырылган. Мәсәлән, Эрмитажга кереп мин бушлай бөтен Эрмитажны көне буе әлбәттә инде икенче әйләнеп чыгарга. Ләкин без бик рәхәтләнеп шундый күреп йөрдек, карап. Миңа бик ошады әлбәттә. Әйтеп бетергесез кисләр. Һәм шулай ук мен беренче тапкыр теплоходка утырдым. Күперләр күтәрелешен карар өчен. Анда да мине бер теплоходка алган идем әлбәттә билет, ләкин ансына коляска сыймагач коридорларына кирәк булды инде икенче теплоходка утырырга. Ләкин барыбер дә кешеләр шундый ярдәмчеллеге, теге мин микән дип йөрүчеләр юк, барысы да булышалар. Аллага шөкер, чөнки минем анда бер кемем дә юк Питерда. Һәм шундый исән сау йөреп кайтуыма мин бик шатмын. Лилия, транспорт мәсьәләсенә әйләнеп кайтыйк әле. Анда транспортлар инвалидлар өчен җайланганмы, юкмы? Таксилардан? Таксилар бик уңайлы, таксилар бик тиз киләләр. Алар, беләсезме, кайбер җирләрдә дип әйтик инде, мәсәлән, безнең Казаныбызда да диспетчерларга шалтыратасың, аңлатасың, алар анык сине тыңлыйлар.
Yediler, lakin işitmiyorlar. Anda, mesela bana tapmadılar ekonomini. Ben ekonomini sıradım, zor bagaj bilen ekonom. Ama Allah taba almasalar da ekonom. Allah şu ekonom beyesinden bana VIP taksici verdiler. Çünkü Allah birini taba almıyorken Allah bana yaparlar başka taksi bilen. Bana VIP taksi geldi tege. Ben uçak katıp şulay indi, menip oturdum. Apa ayette bu nekse buldu indi dedi. Neden tekinliğini taba almaganlar. Kariyere gelindi, VIP taksi geldiğinde. Allah obslужили. Bir oңайлы barıp da üzerinin işlerini işliler. Tege hanarısın geçinay portta men teplоходтан düşkeşten qaytaga keldim tünley işinçi yaktıdan. Ham şulay çıktık taksiler basıp turalar. Ham bizning musulmon yigitlarimiz shundan da yordamchiligi mana qo'ydagina bo'lsak da musulmonlar allar birdam. Ham biz taksi ketganini ko'rgan shunda bir yigit Ozarbayjon yigiti kelib, "Adagiz men sizni o'zim qaytaram" deb kelib shulay qaytarib qo'ydi. Әле bilmege kırtıp koydu karaskılarga kadar. Işıkinde siz katın kız bulara kapanıydı. Katın kız karaskı terbiyeye düştü gel deyip şulay. Ağır içinde karaskı. Hem şimdi yardımcı mine bizim Müslümanlarımız koyda da aşırı elhamdülillah. Elinde bizden qaytqanda Moskvada пересадка bulduk hem. Moskvada men elhamdülillah yana bizning Jamek Masjidini ko'rib chiqdim. Andağı oңайлыкларны ko'rib chiqdim. Albatta, anda bik motor, şulay panduslar birisi yasalgan baksa, şunu kiyin tutunanqa desang tutunanqa, bulay gana baram desang endi karaskı bilan. Bulay barıp bu lapurniklar kadar, karashniklar kadar bik oңайлы. Ham suqurlar şimdi har o'rinda tege idende tekstil jayilgan maxsus lentalar, anlarlık. Onları bik oңайлы ham men bik isteyendim shunday kichkinagina sayohatimni buldira oluvima. Benim apa kokıp kına bakılan idi, içine gidenip koyduk ekan deb, mena bil gitmesке tırışa da yüzüne çıkkan. Hem biz Allah'a şükür, baksın da aylanıp koyduk, Allah Teala jеңillik berген. Дегенмен Питерге айланып кайтык әле син әйткән идең менә бер сөйләшкәндә Эрмитажга кергәндә туганнарым да ташлама белән керә ала дип инде. Әйе, менә инвалидлар анда бушка керә, туганнар ташлама белән керәләр. Һәм анда biz aldan biz bastык ширатка. Hem bizge indi sakşı kilip etti. Hani siz şirat turasız diye. Ederiz diye ikinci yaktan işkler invalidler kırarlar deyip. Hem bizden ondan alıp kırıp gittiler. Bilet alıp, üzeri aldılar biletini bu yaktan. Hem bizden teki yaktan kırıp jiberdiler. Apa benim taşlama bile kırdı. Özüm buşlay kırdım. Hem rahatlanıp bütün teki zallarına qarab çıktık. Elbette qarab bitirip bulmadan da bakın gene jitmeyi. Sen kızıksınmadın mı? Bu gameller, izli gameller. Indi programma boyunca turmuş başırılayken. Доступная среда әлбәттә иң беренче чиратта. Һәм инвалидларның хукуклары кайдадыр, инвалидларның хукуклары чыннан да гамәлдә. Кайдадыр юк. Шул гына. Ул бит канунда кабул ителгән, аларга кул куелган. Аларны районнарга шәһәрләргә тапшырганнар. Ләкин администрациянең эшчәнлегеннән тора. Администрация социаль яклау бүлекләреннән тора. Hörmətli din qardaşlar, sizin için məxsus əzərlənən video jurnalımız axırına yaxınlaşa. Alda sizni tradision imam söz səhifəsi həm qonaqlar fikri kütə. Allah Teala bizning işləgən işlərimizdən razı olsun. Assalamu alaykum və rahmetullahi və berekatuh. Tırnaklandırı üzerine kilip indim. Bunda ben bir küp narsalar gördüm. Nişek avru kişilerine nişek gidip tırnaklandırırlar. Hem de şuluk vakitte onlarga Kur'an surelerini iretirler. Hem de bana birekte mina kurma kişilerinin nişek onlarını Braille sistemisi bilen okuları hem de indi dağın onlarının yaşayışı İranüləri bütünüsü yangalık bulup tura benim için. Dürüstünü etkende. Çünkü benim tağım şul narsaga isim gitti. 7 yaşta tulman balanın Kur'an'ı bütünley 30 bölümünde bilüğü. Bu indi alık kişi bir kavurduk bilen özleştire. Bular onu özleştire olurlar. Demek bunda indi okutuğu terbiye işleri tiyişli dereceye koyulgan. Үзеңе күп дәресләр аласың монда, үзең өчен, диниң өчен. Әлхәмдүлилләh, кайгырасың, дугалар кыласың. Аллаһ субханаһу ва тааля шушы ярдәм иткән
хасталарыбызга, şerli булган кардәшләребезгә кемнәр ярдәм итә, Аллаһның рәхмәтләре яусын. Бик тырышалар, әлхәмдүлилләh, бу зур эшләр Аллаһ каршында да, әлхәмдүлилләh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Allah Teala buyurgan bulsa 1 sentyabr günü Kurban Bayramı öteşek. İndi Kurban Bayramı ul Müslümanlar için en ulu bayram günü bulup sanala. Ham şul bayram oңайыннан barlıq Müslümanlar 3 gün boyuna Allah Teala rizalığı için kurban şalalar. Kur'an'da Allah Teala aytı: "Fasalli li rabbika wanhar." Rabbına namaz oku hem kurban şal. Yani kurban şalu her bir Müslüman kişiye vacip amel bulup sanala. Yani tiyişlidir. Elbette Kur'an'da Allah Teala aytı: "Sizden şalgan hayvanlarınızın eti de kanı da irişmez. İlle məgər sizin Allah Teala qarşında bulğan qorxuğunuz hem izgi amelləriniz bilen Allah Teala'ya yakın bulursunuz. Hem kurban şalu özü nəsəgədir bulsa da yakınayını anlata. Hem de biz kurbanlıqını şalıp, indi onu iş ilişkə bölüb, bir ülüşün indi fakirlərə verib, ikinci ülüşün indi tabın əzirləb, üçüncü ülüşün cəmiyyətimizə hürmətin göstərib, şuşulay etib Allah Teala'ya yakınayabız, onun rizalığına erişəbiz. İndi Allah Teala şuşu günlərini görüb, indi şuşu barlıq Müslümanlar tarafından indi şalğan kurbanlıqlarını kabul etsə idi. Vəssalamu aleykum və rahmetullahi və barakatuh.